Ләйсән Гыймаева, син искиткеч шибәр, мотор, шулай шибәр булып калырга өйрәтәләр бездә, ә? Рәхмәт, Габдрахим. Сәхнәгә чыгып җырлый башласаң, син дә шибәрләнергә дә өйрәнерсең, фигураны да сакларга өйрәнерсең. Кырсакта бетер шулай бит. Кырсакта бетер. Һәм инде шундый сорау бирәсем килә, менә Илсия Бәдердинова иреннән аерылгач әйткән, кешедән кешене элек аера белмидер, хәзер аерам дип. Син аера беләсеңме? Аера беләм дип уйлыйм инде, белмим дөресен. Беләм микән, юк микән, но интуиция дигән нәрсә миндә көчле. Хатын-кызлар гомумән көчле диләр, шулай бит интуиция. Ул ничегрәк буласың, ул кешене шундук сизеп аласыңмы син? Күрү белән сизеп алмыйсың инде аны, әлбәттә. Бераз гына аралашып алгач инде берничә очрашудан соң, сөйләшүдән, барыбер күз карашыннан кешенең кем икәнлеге бераз гына аңлашыла башлыйдыр дип уйлыйм. Сиңа ниндирәк кешеләр ошый, Ләйсән Гыймаева дип әйтим әле? Миңа ачык күңелле кешеләр ошый. Ничек бар шулай итеп сөйли торган, алдыңда бер төрле, артыңда икенче төрле сөйләгән кешеләр белән аралашмыйм да, андый кешеләр минем дусларым арасында юк та. Үзең ниндирәк кеше? Үзем дә нәкъ шундый. Шундыймы? Әйе. Тормышта менә шундый ачык күңелле булып калыр өчен нишләргә кирәк? Күп кеше бит менә авырлык күргән саен явызлана, кайбер кеше матур булып кала. Менә ул нәрсәдән тора икән, Ләйсән. Матур кыз дип әйтим әле. Хатын кызга бит инде шулай ук сабырлык та хас. Татар хатын кызына бигрәк тә сабыр була белсәң, Сиңа хасмы ул? мин беләсеңме, еллар үткәч аңа бераз килә башладым. Элегрәк теге кызурак ханлы, тиз кызып китә торган нәрсә уйласам, шуны әйтәм торган булсам, хәзер инде бераз гына уйлап, әйтә сүземне теге сабыр гына әйтергә могу. Бу инде ир белән яшәү шулай сабырлыкка өйрәттеме сине? Ир белән яшәүдә, аннан соң инде балалар үсүдә хатын-кызны бит сабырлата барыбер. Булат ул кызуканлымы, ничек аның белән рәхәтме яшәү, авырмы? Аның белән төрле вакытлар була. Менә әйтәләр, берең дәшмәгәндә икенчең дәшмәскә, берең дәшкәндә икенчең тыныч торырга тиеш дип, дөресме ул? Менә шу булырга тиешме гаиләдә? Төп әйбер шушымы? Кайсы бер очракларда инде ансы да ярдәм итә. Тагын шулай ук хатын-кыз бераз гына сукыррак, ират шукраграк булса, әйбәтрәк күп нәрсәне күреп, ишетеп бетермәсәң дә буладыр дип уйлыйм. Гаилә тормышы ничегрәк сезнең? Матур гына барамы? Сикелтәләр буламы кай вакыт? Һәрбер гаиләдә буладыр инде. Нәрсәдән килеп чыгарга мөмкин ул, Ләйсән? Кызыгы дип әйтик инде. Кызыгы, тормыш мәшәкатьләре дә инде безгә хас. Һәрбер гаиләдәге кебек, балалар тәрбиясендә дә төрле спорлар килеп чыгарга мөмкин. Ләкин без аны тыныч кына решать итәбез үзебез. Кешегә сөйләп йөрмибез, интернетларга да чыгармыйбыз. Юкмы? Сезгә журналистларга да сөйләмибез. Юкмы? Шулай булып калырга насыйп булсын. Шулай һәр вакыт матур шибәр бул, ярыймы, Ләйсән Гыймаева? Рәхмәт. Мин сине яратам.